Vatandaşlarımızga kaynar selamlar. Siz Tatarстанның төп җиде яңалыгын карыйсыз. Киттек. Сәгать 6-дан соң ашау өчен тагын бер сәгать истиләр. Шимбә көне президент Миниханов эшмәкәрләрнең күп санлы мөрәҗәгатьләреннән соң республика җитәкчелеге җәмәгать туклану урыннарының эш сәгатен арттырырга карар кабул итүен белдерде. Президент аңлатуынча, хәтта артык бер сәгать эшләүдә бизнеска ярдәм итәргә мөмкин. Ахыр чиктә яңа елга күп кенә оешмалар гомумән дә ябылырга мәҗбүр булачак. Президент җаваплы оешмаларга бу мәсьәләне тикшереп тәкъдимнәрен әзерләргә кушты. Роспотребнадзор яңа ел корпоративларын үткәрү турында фикерен белдерде. Әмма төгәл ачыклык кертелмәде. Оешманың региональ бүлек җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина сүзләренә караганда, әлегә ведомство өстәмә чикләүләр кертергә уйламый. Чөнки әле ноябрь аягына, яңа ел корпоративлары исә 20 декабрьдән генә башлана. Ягъни әле бер ай тирәсе вакыты бар. Шушы вакыт эчендә булган үзгәрешләргә нигезләнеп өстәмә чикләүләр кертү кирәклеге хәл ителәчәк. Бу турыда карар 10 декабрьгә чыгарылыр дип уйланыла. Ягъни кафны билгеле әмма барысына да әзер булып торырга кирәк. 10 ноябрьдә Таулы Карабах сушында кабат үтер генә куелды. 9 ноябрьдә Әрмәнстан күгендә Россиянең Ми-24 вертолеты бәреп төшерелде. Экипажның 2 әгъзасы һәлак булды, берсе каты яраланган. Бу хәл өчен җаваплылыкны Азәрбайҗан ягы үз өстенә алды. Хәрбиләрнең бу боралакны Әрмәнстанныкы белән бутауларын аңлаталар. Türkiye'nin Suriye күгендә Россия самолетларын бәреп төшерүен хәтерлисезме? 10 ноябрь иртәр Әрмәнстан премьеры белән Азәрбайҗан һәм Россия президентларының тынычлык турында килешү имзалаулары билгеле була. Карабахка Россиянең тынычлык саклаучылары кертелә. Азәрбайҗанга исә Карабахның 2 районы күчә. Бу хәлгә ни өчен нукта түгелә? Өтер куелды дисезме? Чөнки Карабахтагы конфликт ярты гасырдан артык дәвам итә. Россиянең тынычлык саклаучылары биредә 5 ел, бәлки озаграк та булачак. Россия Карабахтан китүгә кабат сугыш башлаучын ышкында җитәчәк. Ирек Фәйзуллин Россиянең төзелеш һәм торак коммуналь министры булып билгеләнде. 10 ноябрьдә Россия президенты шул эштәлектәге буйрыкны имзалады. Татарстанның элеккеге төзелеш министры Мәскәүгә гыйнварда ук күчте. Нәкъ менә шул вакытта Путин Медведевның министрлар кабинетын отставкага җибәреп, Мишустинны премьер итеп билгеләде. Ул чактагы төзелеш министры вице-премьер кәнәфенә кертеп утырды. Фәйзуллинны исә төзелеш министры урынбасары итеп билгеләделәр. 9 айдан соң Ирек Анварович министр булып җитекте. Татарстанның элекке түрәсе кызу гына үрләр яулый. Ватандашларыбызны котлыйбыз. Томск мэры Иван Кляйн селектор киңәшмәсе вакытында ук кулга алынды. Томск масса күләм мәгълүмат чаралары хәбәр итүенчә, Кляйнны кулга алган вакытта полициянең тормыш иптәше янына килә. Ә ул формадагы кешеләрне күрүгә шәхси йөртүчесенә июньнән мендәрләр ташлый. Аларда берничә миллиард сумлык счетлар турында мәгълүмат бирүче кагазьләр тутырылган була. Сумрак йөртүчене кулга алалар. Кляйннарның шәхси счетларында 7 миллиард сум акча табыла. Мэрны тоткарлауның төрле сәбәпләре әйтелә. Кемдер Кляйн турында көч структураларына губернатор үзе әйткән булырга мөмкин диелә. Соңгы арада дәрәҗәсе төшкән губернатор шул рәвешле Мәскәү каршында рейтингын арттырмакчы имеш. Әйтергә кирәк, Кляйнга кадәр булган мэрлар да хөкем ителде. Берсе шартлы срок алса, икенчесе төрмәдә утыра. Татарстанда мәдәният өлкәсендә президентның град конкурсы башлана. 20 ноябрьдән 6 декабрьгә кадәр Татарстанның мәдәният министрлыгында мәдәният, сәнгать һәм кинематография өлкәсендә эшләүчеләр 2021 елга президент грантларын алуга гаризалар тапшыра ала. Бәйгедә катнашуга Татарстанның сәнгать коллективлары, театр, музыка, бию сәнгате һәм кинематография юнәлешендә 10 елдан артык эшләүче мәдәният оешмалары чакырыла. Узган атнаны билгеләгән төп яңалыклар шушылар иде. Ватандашларыбызга сау булыгыз дигән теләктә калабыз.